Шушы яктан, шушы туфрактан без китә калсак үзгә бер якка. Таллар җырлап, чишмәләр чыңлап, өянкеләр елап узата. Өянкеләр елап узата. Таллар җырлап, чишмәләр чыңлап, өянкеләр елап узата. Шушы яктан, шушы туфрактан без читтә йөрсәк шуңа күрәдер. Чишмә чыңлап, өянкеләр елап, таллар җырлап төшкә керәдер. Таллар җырлап төшкә керәдер. Чишмә чыңлап, өянкеләр елап, таллар җырлап төшкә керәдер. Шушы яктан, шушы туфрактан без шушы җиргә дәшеп кайтырга. Таллар җырлап, чишмәләр чыңлап, өянкеләр зурлап чакыра. Өянкеләр зурлап чакыра. Таллар җырлап, чишмәләр чыңлап, өянкеләр зурлап чакыра. Таллар җырлап, чишмәләр чыңлап, өянкеләр зурлап чакыра. Өянкеләр зурлап чакыра. Эй, туган тел, син бит минем эштә нигез коралым. Бишек җыры гына түгел, кыйбла, татар, иманым. Эй, туган, синдә күпме мин дәресләр үткәрдем. Синең белән күпер салдым иҗатына күпләрнең. Укытучы гына түгел, шагыйрә дә үзем мин. Җыр-шигырьләр иленә дә синең белән кирдем мин. Бүген менә каләм алдым. Туган телемне гөл дип әйтүчегә әйтер өчен ул гөл генә түгел дип. Ялгышмыйм. Хезмәт юлымда туган тел терәк дисәм, тел яшәсә, милләт исән, милләт сауда, тел исән. Çiçekler kebek kar yağar.
yollar var. Var ürüydem de bit oramay. Kuruşurgen işe yollar var. Nişek düzermen son soğunmay. Kuruşurgen işe yollar var. Nişek düzermen son soğunmay. La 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 la. Фристайл заманча бию студиясы жетекшісі Максим Апраксин. Hayırlı kеш, исәнмесез, хөрмәтле әдәбият һәм шигърият сөючеләр, якташларыбыз, шәһәребез кунаклары. Бүген без шушы күркәм бинада Әлмәт шәһәренең мактаулы гражданины, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Татарстанның халык язучысы, шагыйрә Клара Гариф кызы Булатованың юбилей тантанасына җыелдык. Бәйрәм белән, хөрмәтле дуслар. Әйдәгез инде хәзер шушындый көчле алкышлар белән сәхнәбез түренә хөрмәтле юбилярыбызны чакырыйк. Клара апа, рәхим итегез. Татар шигъриятендә генә түгел, татар әдәбияты тарихында үз урынын булдырган Клара Булатова гомере буена мәктәптән укытучылардан айрылмаган иҗат кешесе. Ярты гасырлык иҗат гомеренең бер генә көнендә профессионал язучы булып язу стәлендә артында утырган шагыйрә түгел, укытучы методист Рафаэль Тухватуллин, Саҗидә Сөләйманова исемендәге әдәби бүләкләр иясе, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Клара апа Булатова бүген 50дән артык китап авторы. Аларның һәрберсе чын язучы, чын шагыйрә икәнне дәлилли торган авторы кебек саллы басмалар. Әйдәгез, Клара апаны тагын бер кат бәйрәме белән ихлас күңелдән котлыйк әле, дуслар. Бик зур рәхмәт. 19 гасыр ахыры, 20 йөз башы әдипләре кебек, әти-әнисе укытучылар булганлыктан беренче дәресләрне дә әти-әнидән ала Клара апа. Мәктәп дәресе генә түгел, тормыш, яшәү дәресе ала ул. Мәктәптә әүләнгән, мәктәптә басылган, изелгән, шунда пешкән һәм өлгергән дияргә ярата ул үзе турында. Каршалыгыз сәхнәдә Риза Фәхретдин исемендәге татар гимназиясе шәкертләре бүген Клара апаның һәм аның оныгы Гайшәнең шигырьләрен укырлар. Kızlar kirli. İyisiniz kızlar. Kızlar bilasizmi? Men kecha maktabga bordim. Onda bir beshli oldim. Ertaga tag'in boram, tag'in beshlilar olam. O'zim bulay kichkina, bilgilarim beshgina. Gimnaziyada o'qiyim bit. Zamoncha bilim olam, shigirni o'z tilimda, tuyg'an tilda shigaram, To'qay tilida yozam. Шәпилдән, Кәрим әле бәләкәй, у 2нче елга гына мәктәпкә бара. Силә Диләрә. Кәримне ияртеп бүген Гайша китте урманга. Урманга баралар алар, икәү гөмбә җыярга. Көзге яңгыр күп яуганга, гөмбәләр дә күп инде. Тик аларның бөтенесен ашап булмый бит инде. Кайсы ашарга ярыйдыр, кайсысы
Ярамый. Кәримәле бәләкәй шул, шуны бер дә аңламый. Күргән берсен җыеп йөри, кызылында, агында. Тик апасы ул җыйганның күбесен түгеп калдыра. Шундый матур бер гөмбәне агулы дип ташлады. Кәрим шундый үпкәләде, җыймый гына башлады. Кикерикук! Кикерикук! Әтәш ишек алдында, барды аның янында, шуар тауык, ак тауык, шунда туфрак актарып, балалары сибелешеп йөриләр. Һәм Мәхинур әбигә безгә ашарга бирделәр. Ашатыйм дип шуларны әби ярмай чыгарды. Күреп ярмай биргәнне, әтәш көйләп җибәрде. Кикерикук! Кикерикук! Менә кайда ярма күп, җыелыгыз хәзер үк. Кикерикук! Кикерикук! Йөгереп килде тавыклар, йөгереп килде чебеләр. Кая безгә җим диләр. Йөгереп берсен-берсе этешеп, берсен-берсе тыртышып, сугышып та беттеләр, йөгешеп тә беттеләр. Кикерикук! Кикерикук! Тары күп тә, сез бик күп. Эш булмас сезгә җиткереп, диде әтәч җикереп. Тавыкларын барын, агын, күген, шигәрен, чебеләрен куды да, үзе бар тарны җыйды да, үзе ашап бетерде. Кунашага сикерде, дәрте арты. Кикерикук! Кикерикук! Марс бу хәлне күрде, әбигә болай диде. Минем әти бер кайчан болай эшләмәс иде. Бу хәл үзен кайгырта, үзен генә ашасы, тәрбиясез әтәшне суеп кына атасы. Марс белән килеште. Әбисе дә ахырда әтәш суеп пешерде, әтиләре кайтуга. Кара карга кардан бара, канатларын кага-кага. Төшкән карга ак сызыктан кыш ягыннан яз ягына. Март башланды, карлар эрер, карлар эрер. Яз җитте, яз бит ул бәйрәмнәргә бик бай. Клара апа, без сезне туган көнең белән котлыйбыз. Без сезне бик яратабыз. Ой, рәхмәт, бик зур рәхмәт, бу алкышлар сезнең өчен ниләребез, бик зур рәхмәт. Гомерен балаларга мәктәпкә багышлаган шагыйрә дисәк тә, даны еракларга таралган нефтчеләр башкаласы әлбәттә Клара Булатовның җан җылысы гына түгел, кул җылысын саклаучы йортлар да шактый, шулай бит Клара апа. Чөнки Әлмәт шәһәрендәге хезмәт юлын ул төзүче буларак башлап җибәрә. Шагыйрәнең үз сүзләре белән әйтсәк, һәр очраган үтә сәлам биреп, бар да таныш монда. Ышынып йөрим яшь чактагы кебек Әлмәт урамында. Шуңа да бүген әлеге игелекле хезмәтнең әҗерен кайтырырга, изге теләкләрен җиткерергә бик күп кунаклар җыелды. Тәбрикләү өчен сезне сәхнәгә Әлмәт муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Гирфанов Марат Нил улын чакырабыз. Уважаемые гости, уважаемая Клара Гарифовна, я, как плохой ученик, уверен, если бы в моей жизни были такие педагоги, как вы, Клара Гарифовна, я бы сегодня не позорил с этой сцены и говорил бы на прекрасном нашем любимом родном татарском языке, потому что вы действительно тот человек, кто отдал свою жизнь служению нашей культуре, нашей литературе, нашему родному татарскому языку, нашей
нашей нации, нашим предкам, восстановлением и сбережением того, все, что есть у нас самое ценное. Мне, конечно же, очень почетно прежде всего здесь сегодня присутствовать на этой сцене и поздравлять вас от имени нашего руководства, от имени наших альмельцев. Мне действительно очень приятно сегодня быть на этой сцене и говорить слова благодарности вам, настоящему герою своего времени, достойному примеру для сегодняшнего поколения. Вы десятилетия своей жизни посвятили образованию, культуре, творчеству, журналистике нашего района, сбережению всего того самого ценного, что есть в наших сердцах, в наших заветах, наших предков. Мы очень вами гордимся и действительно преклоняемся перед вашим трудом. Вы посвятили свою жизнь не только Альмельцкому району, но и всей Республике Татарстан, всей нашей культуре. Сегодня с этой сцены мне разрешите от имени Тимура Дмитриевича Нагуманова, нашего главы, передать вам искренние слова поздравления с вашим юбилеем, пожелать вам долгих лет жизни, неиссякаемого творчества, потому что вы по-прежнему творите то, что сегодня говорили с этой сцены, уже и будут говорить, думаю, приятные слова поздравления. Вы продолжаете творить, завещать, поздравлять нашим малышам, учить наших малышей. И то, что сегодня вот первое поздравление с этой сцены было именно от них, это именно тот, наверное, лучший подарок, который может быть для представителя вашей профессии. Но я не с пустыми руками. У меня есть еще одно поздравление, благодарность от еще одного достойного сына татарского народа, нашего настоящего земляка Фарид Хайрулович Мухаммедшин. Это благодарственное письмо председателя Государственного совета Фарида Хайруловича Мухаммедшина с поздравлениями в ваш юбилей, с огромными словами благодарности и пожеланием крепкого здоровья. Также памятный знак Государственного совета Республики Татарстан. Шын көңілімізден құтлыйбыз һәм бұл алқышлар инде сезнең өчен, Клара апа. Бәйрәмегез белән. Еще раз с юбилеем вам, долгих лет жизни. Мы всегда вас ценим и любим. И, конечно же, да, крепкого здоровья. Спасибо огромное, Марат Нилевич. Бик зур рәхмәт. Бүгінгі кешедә бары тик юбилярыбыз сүзләренә иҗат ителгән җырлар гына яңгырыячак. Сәхнә түрендә Клара апаның якташы, иҗатташ дусты, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, автор, башкаручы Роберт Андреев су буенда кыяк үлән каршы алыгыз, дуслар. Су буйында кыяк үлән, язын булмай торганыдыр. Бәлки юлда таңнар белән мине уйлый торганыдыр, мине уйлый торганыдыр. Су буйында кыяк үлән, ул да жыя торганыдыр. Бәлки юлда сагыш белән уф дип куя торганыдыр, уф дип куя торганыдыр.
Су бойында қия гүлән билдән күмә торганыдыр. Бәлки юлдашын күңелдән янып сөя торганыдыр. Янып сөя торганыдыр. Су бойында қия гүлән шабып алса не булам? Ойлап йөргәч сөям дигән хәбәр салса не булам? Хәбәр салса не булам? Лай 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 Хәбәр салсаң ни булам? Хәбәр салсаң ни булам? Роберт Андреев. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Бу алкышлар Biz сезнең Клара апа өчен. белән горурланабыз. Клара апа, рәхмәт сезгә. Шушы яктан, шушы туфрактан без. Шушы якта никадәр хезмәт куелган, җырлар туган. Әлмәт якларын прозада халык язучысы Гариф Ахунов дөньяга таныткан булса, нефт төбәгенең күркәм кешеләрен, данлы эшләрен, мәхәббәт табигатен шигърияттә Клара апа киң дөньяга чыгарды. Шагыйрәне котлау өчен сәхнәгә Татнефть хәйрия фондының рухият программасы җитәкчесе Флора Абелмагдан кызы Шәйхетдинованы һәм Татнефть компаниясының Хәзинә корпоратив газетасы баш мөхәррире Илшат Камил улы Мингәрәевне чакырабыз. Рәхим итегез. Хәерле кич, яраткан, хөрмәт иткән Клара апабыз. Хәерле кич, Клара ханымны һәм Әлмәт шигърият сөючеләрен олылап килгән мәртәбәле кунаклар һәм хөрмәтле шәһәрдәшләребез. Бүген бездә зур бәйрәм. Чөнки үзенең бөтен гомерен балалар тәрбияләүгә, шигърияткә, үзенең эчке хисләрен туган төбәккә, туган халкыбызга, нефтчеләргә, туган теленә, туган телебезгә булган мәхәббәтен башкаларга җиткерүче Клара апаның зур юбилее. Клара апа, сезгә бүгенге көнгә хәтле иҗат иткән шигырьләрегез, әсәрләрегез өчен, тәрбияләгән балаларыгыз өчен чиксез рәхмәтләр, киләчәктә дә иҗат уңышлары юлдаш булсын. Әле әйтәсе сүзләрегез байтактыр. Шуңа күрә сезгә Аллаһ Тәгалә нык сәламәтлек, зиһен һәм акыл тирәнлеге ныклыгы бирсен, иҗат уңышлары насыйп итсен. Була шундый шагыйрьләр, алар әйткән фикерне, алар язган шигырьне укыйсың да, менә әйтеп тә карыйлар бит, кичкә ахырына чыгып җиттем, кичкә аңладым дисең, әйме. Алар теге гарәп язуындагы матурлыклар шикелле бер яктан кирип китәләр, төрле лабиринтларда йөри, каяндыр бер көтмәгән җирдән килеп чыгалар. Ә менә Клара апа ул халыкның үзе кебек турыдан-туры әйтә, үзенең фикерен башкаларга җитәрлек иттереп, аңлашырлык итеп әйтә дә, аның шигырен укыгачтан менә мин әйтәсе килгәнне әйткән Клара апа дисең. Гомумән безнең нефть төбәгендәге шагыйрәләребез, Саҗидә апа булсын, Инҗә апа булсын, Клара апа булсын, алар халыкчан, шуның белән бәлки аерылып тора торганнардыр. Шуның белән алар безнең күңелебезгә якын. Клара апа, сезне тагын бер кат барлык
нефтчеләр исеменнән, компаниябезнең генераль директоры Наил Фәтулла Мәганов исеменнән һәм Татнефть фонды советы рәисе урынбасары Рөстәм Нәбиулла улы Мөхәммәдиев исеменнән, барыбыз исеменнән дә юбилейгез белән котлыйбыз. Менә бу чәчәкләрне сезнең юбилейгыз хөрмәтенә алып килдек. Оныта язганбыз сезгә нефтчеләрдән тагын бер кечкенә генә бүләк. Уйладык та без сезгә инде үзебезнең санаторийларыбызны күрсәттек. Сез аларны карадыгыз, анда ял иттегез. Ә менә үзегез ни телисез, шунысын эшләргә кечкенә генә ярдәм сезгә. Бүген әйтәләр, китап укымыйлар. Ә без китапларны чыгарабыз. Аллага шөкер, Клара апа безгә шундый менә татарча әйтергә фикер кирмей, менә без урысча укыган балалар булгач, менә шулай була инде. Марат Нилич әйткәнчә, без укысак, менә шундый бездә мәктәптә шулай матур укытсалар. Матур сөйләрик. Менә без 4 китап чыгардык. Аның арасында бер аудио китап. Хәзер Клара апаның китапларын укып та була, тыңлап та була. Менә иртәгә ТНВда презентация үткәрелә. И 7 китап арасында сезнең дә китап Клара апа була. Күрсәтәбез бөтен төбәккә. Сезнең китаплар таралды бөтен төбәккә. Татар яши торган бүтән илләргә дә таралды. Матур итеп шулай, матур иҗатыгызны безгә биреп, без аны бастырып, кешегә күрсәтеп, танытыйк та, татар теле матур итеп бөтен җиргә таралсын. Рәхмәт сезгә, зур бәйрәмегез белән тәбриклим. Исәнлек, саулык, иҗатыгызда уңышлар, бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт хөрмәтле кунакларыбызга. Клара Булатова үзенең шигырьләрендә бөтен кешелек дөньясын уйландыра торган мәңгелек фәлсәфи сорауларга җавап эзли һәм таба. Тапканына үзен дә, башкаларын да ышандыра, шулай бит дуслар. Сәхнәдә шигъри тәлгәшләр белән Әлмәт Татар дәүләт драма театры артистлары Сирина Мифтахова һәм Татарстанның атказанган артистлары Осия Харисова, Гөлнара Вәлиева. Хак идилешик шишен бикелегем. Сүзім тізме иді сөйлесем. Бүгінгісін де бит әлімін күйлі қолып білен сөйлешем. Бармақ білен ижік сонамадым. Утырмадым қалем кеміріп. Шиғырлерде бір шоқ олдамадым. Шәррен йора идім мен әлік. Қойда барсам, шунда оқ бұсаға. Бұ ышаныш қазір кемеді. Шишен бикелегім хақ болса да, бикте тұтам бүгін тілімні. Шақтағы ялқын тілі кебек, жанны айтты хәтер тіліп-тіліп, йөрәк ақтарыла тибеп-тибеп, кинәт-кинәт киселер, үзелер кебек, жанны айқый хәтер тіліп-тіліп, әлі түшіп кетіп, әлі мініп, аста юшқын қыма, істе көбек, зилзиләгә тарған дәрья кебек. Кинәт-кинәт киселер, үзелер кебек, бәргәләнә йөрәк, тартылышта, бар да үтә, бетә. Ахыр килеп, хәтер генә кала бу тормышта. Хәтер бәхет. Әгәр ул үзендә саклый алса гомер барышыннан көннәреңнең асыл яктысын.
Әнкәйеңнең җылы карашларын, яшьлегеңнең чиста ал төсен. Сөйгәнеңнең назлы кагылуын, йөрәгеңдә сөю кабынуын, мәхәббәтнең җырга күчүен, күзләреңә нурлар агылуын, иңнәреңә ефәк ябылуын, чәчләреңнең сибелеп төшүен, ул каеңның тәүге адымнарын, тәүге сүзен, хәреф тануын, тиз кайт диеп озатып калуын. Хәтер. Әгәр ул үзендә җанга сеңгән үчне якласа, хәтер кабер, кара тирән кабер. Тәрәзәләрен көнгә ачмаса. Уйнап кына аткан сүз угыңны хәтерләвең инде икеле. Әле кемгә язган җырларыңны үземә дип укыйм мин тиле. Табынганың һаман миндер сыман, ышанасы килә шуңарга. Үтә алмас киртә түгел сыман, арабызда яткан елларда. Күпме бозлар, күпме сулар аккан, күпме эзләр ярдан югалган. Күпме күңел шулай сөенеч тапкан. Әллә кемнәр язган җырлардан, әллә кемгә язган җырлардан. Битләрендә хәтер дәфтәремнең шаулы җәйдә күпме урын бар. Әткәм пишән чапкан болыннар ул, әнкәм җиләк җыйган болыннар. Бу җәйләрдә алар ниндиләрдер, күреп белмим, алар ераклар. Монда, Әлмәт бигәш уртасында, әткәм яткан зират бар. Әткәм пишән чапкан уланнарны, әнкәм җиләк җыйган болынны. Шул чактагы бөтенлеге белән хәтер генә саклый аларны. Хәтер генә саклый аларны. Гомеремдә күпме якты сиптем көндәлекләремнән. Ә булары минем көндәлекнең кара битләреннән. Укытучы булып гомер иттем. Укытучы идем. Шын ихластан ул исемне йөрттем. Шул эшемне сөйдем. Әмма бүген шундый хәлгә төште. Кемлегемне белмим. Үземнең дә хәтта китә исем. Үземне кем диим? Горурлана алмыйм укытучы дигән атым белән. Горурлана алмыйм үз теленнән бизгән халкым белән. Милләттәшләр алмый үз телемдә биргән сәламемне, көндәлекнең кара битләреннән шушы хәлләремне. Көнегә сибәм бүген җан әрнүгә түзә алмаганга. Ник интегәм шушы туган телдән бизә алмаганга. Укытучы булган көннәремдә укытучы идем. Гомерем буе фәнем белән бергә балаларны сөйдем. Мин аларны киләчәктә әйбәт кеше булыр дидем. Иман белем бирә диеп мәктәп. Ышана идем. Әйдә алып китәм диеп биек таулар артына, далаларга илтәм диеп тимер юллар чакыра. Әйдә диләр, илдән илгә, үрдән үргә йөрерсең. Бу дөньяның иксез-чиксез иркенлеген күрерсең. Килеп иртән зәңгәрлектән миңа җилкән ялына. Әйдә ди ул алып китәм диңгезләр аръягына. Шагыйрьләрне гашыйк иткән атауларны күрерсең. Бу тормышның иксез-чиксез тирәнлеген белерсең. Кай чакта югарыдан үз очкычлар дәшәләр. Әйдә диләр, сине көтә офыктагы рәшәләр. Җирне, күкне тоташтырган зур дөньяны күрерсең. Әкияттәге хыял сыман биеклектә йөрерсең. Мин аларга рәхмәт әйтеп кала бирәм илемдә. Күңелемдәге зур дөньяны җырга теркәр җиремдә. Чәчләрең таралган инеңә, чәчеңне бизәкләп кар төшә. Кирәкми, кагылма тимәлә, торсынла кар сиңа килешә. Кар төшә чәчәктә йөзеңә, кагылма, кунсынла, уйнасын. Үткәннәр сокланып үзеңә, кар кызы дип сине уйласын. Урамнар ак нурга коенган, кулга кул тотынып бу җирдә. Аппак
Қар түшелген ақ юлдан атлықла біз ішіміз гүл бірге. Жауап. Неге сіз меңа неше яш дейсіз? Күпме екенін әллә күрмейсіз? Шигырь сөйгәннәр картаямы ни? Неге соң шуны һаман белмисез? Нише тулса да, күпме булса да, біз һаман да шул хатын кыз әле. Үкше біз әле, аяк төс әле, үкшесіз башмак кимибез әле. Кіргеннен бирле серлі, сихірлі, ұзын ғұмырлі қияш иліне, меңа һәр вақыт 20 генә. Тик 2,5, 20 генә. Искиткеч талантлы артистларыбыз, балкышлар сезнең өчен. Иҗатка мәхәббәт җырчысы, лирик шагыйрә булып килеп кергән Клара Булатова мәхәббәткә мәдхия җырлаудан әле дә туктамый. Роберт Андреев кие күңелемә язлар кайтты. Сәхнәдә яраткан җырчыбыз Рәйлә Маннанова. Ниләр булды икән күңелемә, күз алдымнан китми бер генә. Очратсам да үзем кичтән генә, таңга кадәр сагынып өлгерәм. Очратсам да үзем кичтән генә, таңга кадәр сагынып өлгерәм. Синең белән язлар кайтты миңа, җырлар килде язлар аркылы. Гел башкача ачылып китте дөнья, гел башкача күңелем балкыды. Гел башкача ачылып китте дөнья, гел башкача күңелем балкыды. Киң кырларга чыксам ялгыз йөрмим, кыр юлларын жырга тиң минем. Юлларымда юлдаш жыргам кояш, уйларымда юлдаш син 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 минем. Бик зур рәхмәт, Клара апа. Сәламәтлек, саулык, сәламәт телим сезгә. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Чәчәкләрегез өчен дә рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Клара Булатова ул легендар шәхес.
Иҗат гомерендә ниләр генә күрергә, кемнәр белән генә аралашырга насыйп булмый. Шуларның иң яктысы легендар шагыйрь Хәсән Туфан. Олар арасындагы мөнәсәбәтләр автобиографик кыйссаны хәтерләтә. Бу ике олпат шагыйрь арасында булган романтик хисләрне шагыйрә кешеләрнең күңелләрендә генә сакланырга тиешле изге һәм югары хис итеп аңлый. Гайбәтләрдән өстен, батырлыкка тиң сөю, мәхәббәт итеп таный. Бүген шагыйрә Клара апабызны котларга Татарстан язучылар берлегеннән каләмдәшләре дә килде. Сәхнәгә Татарстан язучылар берлеге рәисе, Татарстанның халык язучысы Рыкаил Зайдулла, Татарстанның халык язучысы Марсель Галиев һәм драматург Рәдиф Сәгъдине чакырабыз. Шулай ук Әлмәт язучылар бүлеге җитәкчесе Рәфкать Шаһиевны, Мөслим, Азнакай, Лениногорск районнарыннан һәм Яр-Чаллы язучылар бүлегеннән килгән каләмдәшләрен дә сәхнә түрендә көтеп калабыз. Сүз сезгә, хөрмәтле язучыларыбыз. Qadrli kiş, bayram bilan, hürmetli milletdaşlar, konaklар, kardeşler. Klara apa benim için bik yakın şagire. Çünkü men аны bala çaqdan okub istim. Şuşu yakta, şuşu tufrakta degen jırın jırlap, şuna göre ol menge gil yaktaş bulup deyildi. Hem elbette okutuşum bulup. Ol şundan da şulay. Biz şagirler indi bir-birimizden öğrenemiz. Yaşakta bigirek de. Mene men üniversiteye kelip kirdim. Men anlardan şaktı yazak. Ay sыңгырак okudum men de üniversitede. Lakin hele hemişe anın turunda legendalar yeriydi. Ol bit üniversiteye kirgende Tatar edebiyatından saçini inşa bulabidin. Ol nerse oldu. Anı şiir bilen yazgan kişi. Şuna bir şakatıp şeyler. Şundan da fenomen bitindirsin etkende nindir tema birile hem sin şiir bilen şunu yazıp çıgasın. Şaktı yazın. Bulgan ol. Klara hatırlıyorsun mu? Anlasın anın turunda biz bilemiz indi min aralaşkan şairlerden hem en gururluğu ol benim jingi bilen birge okugan. Hatırlıyorsun mu? Klara Elmira Ak Yigit'ten Kara Tut kız ol benim jingi bulan. Mında Klara apa'nın icadı turunda bir kızaklap, temlep, silep bulur idi. Kaybır sözler aytıldı da indi. Anın şiiriyeti şundan da halıkçan, lakin ol üzünçe halıkçan. Halıkçan şairler bizde küp. Mine Klara apa gibi gerekke singdirip aytabilgen şaireler sirek. Ol mine anın şiiriyeti stihiye bulup bara. Ol jil sıman, yangır sıman tabiği. Mine çın şairler şunday buladır da indi köresin. Indi Klara apa Elmet'e kadar gelip bir şiir okumasam siz gayiplersiz mini. Şairlerinin bir tağın bir üzünçeligi alar üst tiresine üzlerinin fikirdeşlerin, taraftarların jeyler. Ulguna da tügül halıkны jeyü seleti var çın şairlerde. Şuna göre mine biz Klara Bulatova degen isgitkiş, güzel şuşu şiiriyetinin ol üzü şiiriyet bildirsin aytkende. Mine Hasan Tufan'ı tilge aldılar. Hasan Tufan ol üzü şiiriyet idi. Şiiriyet bulup yaşaydı. Hem Klara apa da mine şuşu nesilden. Bu birgelik tatlı kıyal sıman, gımır karurmanın kişkende, kılgali de sıngı suluşunda anı sarkıt itip işkendir. Bu birgelik sıngı ümit kibik, divarlardan düşman ütkende, kıl şerifinin sıng ıranı bulup ul bizge de kilip jitkendir. Yıllar ağır, biz barabız ali, iske kile gülep karurman, yürek yarılırlık yaktı haber, ufuklarda emme barsıman. Zanlarını bızıp zılı mine, sıngı sınav, sıngı in. Yazgı taşı bulup kuzgalırбыз, bir yıdırık bulup tuplanırбыз.
біз бірге дейіп, бірге, инге, ин. Рахмет. Мен ұныта yazғанмын, Клара апа, мен концертта бар әлі. Бұл президент қаршындағы мәдениетні үстіру фондынан Сәфәров сізге сәлем айтты. Hayırlı kış, kaderli tuğanlar, Clara Hanım. Clara Hanım'ı bizim Hasan Ağa Tufan teneke de birtken yaratıp. Minanı bizim şiiriyetinin Xan Bikesi deyip otaraydım. Min de mene üniversiteye kirip, olar bile okuysa kişi bulganmın yoğuysa. Lakin benim armiya hizmetine barı arkasında min olardan sonra kaldım. Min kelgende indi olarının torunda legendalar, bek köp kızıklı fikirler, şiirler gene kalgan idi. Çünkü olarның gruppası bek kızıklı bulgan, bek talantlı kişiler. Min olar bile okuy almağınga gil okuna berdim. Hem Clara Hanım үзәктә булган һәр вакыт. Ул миңа калса, теге Мәскәүнең безнең шагыйрә бар бит. Белла Ахмадуллинага шатып йөргән идем мин аны. Ләкин күрмәгән килеш. Соңыннан күргәч инде ул Беллага да шамаган, ул үзе бер Клара Булатова икән. Һәм менә бу Аркаил әйткән инша язган диде ул. Безгә ул башкачарак onun diplom işi şiir bile yazılgan deyip bizge eğiteler idi. Men bana şarnı bitmeydireyim, nişik indi diplom işin şiir bile yazmak gerek deyip. Bir vakit, bir neçe yıldan soň Tokay klubunda, yazıcıların Tokay klubundagi jyğılışta Clara Hanım çıkıp kele. Basqıçtan tribunaga көтерilgende o şiir bile söylep kele bu. Şiir söyley keldi, tribuna ortuna bastı. Bir 10 minut özünün fikirlerin şiir bilen berdi de bütün zalını alkışlara kömüp çıkıp gitti. Şiir şul sekundda ok tuğan, şuşu zalda bulgan fikirden çıkıp aytkan närimni şulay rifmaga salu hem belgili bir өлчәмгә salu sekund içinde bu pik sirek kişiye verile turgan sifattır. Şişenlik onlarda tumuştan kele, ana şulay. Ben Clara Hanım'a uzun ömür tileyim, tağı da uzunrak 100 yaşka yetkeç uylanıp otursun da azrak tağı köp meşerge eken özü şulay bulsun. Şulay bulsun. Ildar Yüzüyev etmişi главный selametlik, kolganı barsı da tabılır Clara Hanım. Sizge zonğumur hem şiiri ilhamağızını yoğaltmağız. Her vakittagi şey, biz sizni yaratabız. Elmetlerine tugul, siz bütün bizden halkın kızı. Rahmet. Clara apa, Xuday Teala sizge tağın uzun uzak icatlı ömür nasip etsin. Amin, şolay bulsun. Clara apa, bарлық әлмәттәге шигърият сөючеләр, үзебезнең Татарстан Язучылар Берлегенең әлмәт бүлегендә хезмәт итүче барлык язучылар исеменнән юбилейгыз белән котлыйбыз. Исәнлек, саулык телибез. Матур сүзләр менә бүгенге алып баручы сөйли торган ул сүзләрне мин яздым, барысы да шушы. Шуңа күрә кабул итегез минем сүзләр дип. Мин каләмдәшләргә сүзне бирәм. Clara, мен сені көргәч дулкынланам. Шуңа күрә гомер буе. Менә мен сезгә бер кызыгай бер әйтим әле. Мин гомергә авылда яшәдем. 1960 елларның күз алдына китерегез. Салам түбәле авыл, электр юк. Менә шушы 60 елларда
колхозчыларға ақша төлей башладылар, әзгене. Һәм халық ябырылды газет журналларға. Бар, һәр бір кіші 3-4 газет журналы. Бір вақыт мен китапханада да эшләдем, колхозчы да булдым, мен комсомол секретарда булдым, барса да булдым, журналист да булдым. Һәм шушы вакытта Клара Булатова дигән бір кызның шигырьләре чыга башлады. Менә ничек әйтергә? Клара соңыннан мин белдем, инде монда язучылар белән аралаша башлагач, үзем яшь язучы булгач, ул бер сүз әйтте. Мин шигырьләремне җырлап язам ди. Менә ул бит шигырь сер. Халык шушы шигырьләргә ябырылды. Нинди кичә үткәрәбез, шуның шигырьләрен сөйләр. Мәктәптә укучылар ятлыйлар. Ул менә бер феномен булды. Һәм Клара шулай булып калды. Менә шул 58-нче елларда яза башлаган Клара менә бүгенге көнгә кадәр яза. 85 яшь аңа. Минем ни әйтәсем килә? Мин монда аралашып, инде яши башлагач, телевизорда юк, без аны күрмәй, белмәйдек. Ул кап-кара күпереп торган чәчле бер кыз булып чыкты. Һәм шушы кыз яза, менә шундый ап-пак чәчле кызга әйләнде. Халык, менә мин авыл халкын әйтәм, аны әллә кайчан менә шу 60-нчы елларда ук яратты һәм үзенең язучысы, шагыйрәсе таныды. Клара, сабырлыгың өчен рәхмәт. Менә барысы да тормышка ашты. Ул хәзер Тукай премиясын алды. Ул халык язучысы дип танылды. Менә ни өчен шулай мин әйттем, аның әсәрләре җыр кебек. Җырлап язгач. Һәм ул бик якты. Электр да юк иде. Ул безнең халыкка күп бер яктылык биргәндер. Аның бит кояш кебек әсәрләре. Ул мәңге картаймый торган. Һәм Клара сүзем узымга китте. Картайма, әле без синнән илһам алып яшибез. Сау, сәламәт бул. Киләчәк иҗатың матур булсын. Хәерле кич барчагызга да. Монда инде чыннан да ашыктыралар, хәзер тизрәк сүз әйтмәй калырмы дип котымышып тора. Шуңа гына чыктым, атылып. Клара апа, сезгә Müҗәһит Әхмәтҗанов үзе авырыбрак тора, шуңа безнең белән килә алмады. Мин Лилия Садриева булам, танымыйсыздар, мин теге Клара апа кебек танылган кешеләр түгел бит, без шуңа күрә Клара апага шигырь җибәрде. Müҗәһит абый бүрек укып халык алдында диде. Халык шагыйрәсе Клара Булатовага 85 яшь тулу уңайыннан. Халык өчен тугансың да, күп игелек кылгансың. Шуңа күрә дәрәҗәң зур, халыкныкы булгансың. Тукай телен байрак итеп, ирештең теләгеңә, шуңа лаек булдың да син Тукайның бүләгенә. Син Әлмәтнең кадерлесе, сөеклесе, данлысы, шуңа да син бик абруйлы Әлмәтнең мактаулысы. Мөслимләр сине укый, шигырьләрең ятлыйлар, синең белән киләчәккә гел янәшә атлыйлар. Һәм бер генә мәзәк чынында барган җирдән шигырь чыгарып куя, Клара апа язып куя диделәр. Язучылар очрашуына килгәч, Мөслимдә бездә кунарга туры килде Клара апага. Һәм ирем булмагач кыйнда кияүгә чыгарсын ди. Клара апа, гел кирәк түгел мәйтәм. 20 сот җир генә, кыш көне кар көрәгенә кыен дигәнем. Бусага кырына килеп басканда китәргә җыена. 20 сот җирең бар, йортыңда 5 бусага, ихатаңа ират кирәк, кар көрәргә булса да ди. Шуңа күрә шул кар көрәргә булса да кияүгә чыкмый булмас дип җөрим шуннан бирле. Туган якны тиреп, кинәндереп, илаһи бер назлы төсмергә, яшәү дәрте өстәп кешеләргә, яңа яз килә Мөслимгә. Чыннан да күңелләрне җилкендереп, бар дөньяга шаулап кирләп, яңа янә бер язлар килә. Клара апа, әле бик күп язлар каршыларга язсын сезгә. Һәм барыбызның да бу язлар уңыш язлары, бәхет язлары булсын, куанычлы язлар булсын иде. Клара апа, мин Мөмкин Каратайдан яңа шигырь язып килдем. Халык шагыйрәсенә. Шагыйрәнең керсез елмаюы татар җанын нурга сугара.
Мартта туған, язда яши бире. Шигыр ханбикәсе Клара. Сіз ничектер? Үйренілген инде. Вакытында килү һәр эшкә, Клара апа, шигыр якларыннан сыңармыйча килдем дәрескә. Туган телдә әйткән һәрбер сүзен күңел түрләренә салырмын. Еллар буе әзерләндем апа. Бүген бары 5 алырмын. Менә шундый шигъри мөгаллимә озак еллар әле яшәсен. Танышка да, таныш түгелгә дә балам диеп назлап дәшәсең. Бу гомернең язык күзе барын тойсалар да җирдә шагыйрьләр, таныш шагыйрьләр йөрәкләрдән йөрәкләргә күчеп киләчәккә атлый шигырьләр. Һәр каләмдәш якын туган сиңа, шулай булды, шулай булачак, йөрәкләрдән йөрәкләргә күчеп халык хәтерендә калачак. Шагыйрәнең керсез елмаюы татар җанын нурга сугара. Мартта туган, язда яши бире. Халык шагыйрәсе Клара. Әссәламу алейкум, ғазиз җәмәгать. Әссәламу алейкум, Клара апа. Сезгә мин күптен күп, шуктен шук Уфа сәламнәрен алып килдем. Кемне генә очрасам да, шул кадәрле күп итеп сезгә сәлам әйтеп җибәрделәр. Алар сезне бик тә ярата. Алар сезгә бик тә соклана. Алар сезгә гашык. Юлда гына язган бер шигыремне укыйм. Уфалардан сәлам алып килдем. Уфада юк сезнең төслесе, Ньютон законына буйсынмаган, язмышына баш бирмәгән хирыс, җирнең тартуыннан көчлесе. Шырлар гизеп изләп карасак та, табалмабыз сине тәнәкә. Җиңелүне белмәс яулар сыйган, язлар сыйган сезнең йөрәккә. Кар бураннар аша калкып чыга, умырзая сезнең дөреслек. İcad гомерегез яшь гасырлар, яшь буыннар өчен дәреслек. Гадиллекне даулап типкән йөрәк, кутын алып тора иблиснең. Ярма бөртеге дә гәүһәргә тиң, Аллаһ сезгә биргән өлешнең. Безнең көннең якты кояшы сез, безнең заман өчен сез даһи. Сезнең яктылыктан Газраил дә узак кашып бирер, валлаһи. Бик зур рәхмәт хөрмәтле язучыларыбызга һәм әлбәттә инде бу алкышлар бәйрәм кичендә бик зур рәхмәт. Бездә шагыйрьләр белән композиторлар элек тә, хәзер дә бер фикердә. Бер-берсенең иҗатына игътибарлы булып яшиләр. Әлмәтебезне җырлы моңлы итәр өчен бердәм иҗат итәләр. Хәзер сәхнәгә чыгачак җырчыбыз да шундыйларның берсе. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, автор башкаручы Зиннур Сафиуллин, бәлки син үзедер. Каршы алыгыз, дуслар.
Илнур Софиуллин. Рәхмәт, Клара апа. Бәйрәмегез белән. Мәңге картаймагыз, яшь булып калыгыз. Рәхмәт. Клара апа үзе. Чәчәкләр һәм бу алкышлар әлбәттә. Бәйрәм кичәбезне Мири Данс халык биюләре ансамбле дәвам итә җитәкчесе Илнур Аглиуллин. Каршы алыгыз, дуслар. Суда балык жүзәдерләр, су салқынын сизәдер, шул сизәдер.
Милләтебезнең рухи сагында торучы шагыйрә телебез язмышына бер кашанда битараф булмады. Клара Булатовның шигырьләре аны милләт, тел язмышын кайгырта белүче олпат шагыйрә буларак күрсәтте. Ул бүген дә битараф түгел. Чөнки аны дөньяга бүләк иткән сандугачлы, җырлы сарман ягын. Үз иткән крәшенле зәй, чатыр таулы азнакай, кара алтынлы әлмәт яклары шулай итеп тәрбияләгән. Хәзер сәхнә түренә котлау өчен Сарман муниципаль районының башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Индира Рәис кызы Сәхипованы чакырабыз. Рәхим итегез, Индира Рәисовна. Хәерле көн. Шуннан да менә сез туган Клара апа Сарман ягыннан Сарман район башкарма башлыгы Хуснуллин Фәрит Мөнәвир исеменнән һәм шушында утыручы сарманлылар, шушында утыручы җәлилләр исеменнән сезне шушы матур юбилеегыз белән чын күңелдән котлыйм. Әлбәттә, менә бу матур кичә башланып китте сезнең җырыгыз белән, шушы яктан, шушы туфрактан белән. Һәм шушы җыр белән без Сарманлылар, безнең яшьләребез гран-прилар алдылар. Шунысы өчен дә сезгә зур рәхмәт. Инде аннары дәвам итеп Роберт Андреев, үзебезнең тоже якташыбыз, аның матур җыры «Мин сине яратам» Татарстан җыры белән безнең районыбызда 8 дәүләт премиясе, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе. Һәм шуның берсе сез, берсе Роберт Андреев. Менә шулар белән без бик горурланабыз. Һәм бик зур рәхмәтлебез. Сезнең белән республика көнендә шушы матур стелланы да ачып җибәрдек. Роберт Андреев та килгән иде бит. Һәм инде һәр даим без сезнең белән очрашып торабыз. Әле күптән түгел генә Җәлилдә конференцияда булдык. Аннары Сарманда Әзгар Габидинең кичәсендә. Һәм инде көтеп калабыз сезне 31 мартта сезнең кичәгезгә багышланган матур чарага. Менә шуларның барысы өчен дә сезгә зур рәхмәт әйтеп, сәламәтлек теләп каласым килә һәм менә монда әйтеп киткәнчә инде беренче китабыгыз шикелле язылган исемендәге шикелле язлар алда әле күп булсын. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт, Индира Рәисовна. Клара апа бер китабының кереш өлешендә үзе турында бер дә җырлый белмим дип язган. Шулай бит, Клара апа. Ә бит аның шигырьләре үзе җыр кебек. Аларның эчке бер моңы бар, көйе бар. Шулай булмаса, бер кем белмәгән студент кызның кыңгыраулар шигыренә композитор Марс Макаров көй язар иде микән? Әйдәгез әле хәзер менә шушы матур бәйрәм кичәсендә әлеге җырны тыңлап үтик. Сәхнәдә Әлмәт сандугачы Зилә Сәримова һәм баянда Роберт Андреев. Қара урман уртасында яшел үзәндә қыңғыраулар, қыңғыраулар җирдә тирбәлә. Қыңғыраулар, қыңғыраулар, қыңғыраулар сәнгәр бигрәктә, сәнгәр сагыш уяталар алар йөрәктә. Зәңгәр сагыш уяталар алар йөрәктә. Хәтерләтә кыңгыраулар миңа берәүне, кыңгырау чәчәкләридәй зәңгәр күзләрне. Ayrılıştık,
uyunda. Kıngıralday zenger güzler kaldı uyunda. Kıngıravlar, kıngıravday zenger qaraşlı, eytigi şilkin aqabat nişik tabası. Kıngıravlar, kıngıravlar, kıngıravday zenger qaraşlı, eytigi şilkin aqabat nişik tabası. Eytigi şilkin aqabat nişik tabası. Зиля Саримова, Роберт Андреев. Ұзақ yıllar davamında өзінің популярлығын юғалтмыша, бүгін де Клара ханымның жырларын халқыбыз бик яратып тыңлыйм. Шуларның бірсі Ифрах Хисамов күйіне ижад етілген «Якын достың барын ұнытма». Қадірлі тамашашылар, бұйыл бұл жырның тамашашыға тәқдим итілуіне де нәк 20 ел. Меңа қалсайынды бұл ойрым алқышларны тәләп итә. Шулай бит. 20 ел. Клара апа, һәміне бүгін махсус сезне құтларға деп келді. Татар эстрадасының популяр жыршысы, Татарстанның ат қазанған артисті Булат Нигматуллин. Қаршы алыңыз. Duman sargan şapta jır yanarsa, işki ılıkta dağlar aşağı, yollar uzugan şapta sağınışın barın unutma. İgilerge yalnız gidermezsey, ağırlıklar giyse durmuşta. Yendeşenge basıp inin kuyar, yakın üstün barın unutma. Yendeşenge basıp inin kuyar, yakın üstün barın unutma. Maykı yaşı Jalanırım kıyıp çeşilerinden, süyen bir utta yaratkanda seni yakın duyup, yaratmışın barın unutma. İgilerine yalnız güdermezsey, ağırlıklar girse durmuşta. Yendeşenge basıp yin kuyar, yakın üstün barın unutma. Yendeşenge basıp yin kuyar, yakın üstün barın unutma. Davidegin duman sargan şapta jır yanarsa, işki ılıkta dağlar aşağı, seni uşakta sağınışın barın unutma. İgilerine yalnız güdermezsey, ağırlıklar girse durmuşta. Yendeşenge basıp yin kuyar,
Yakın dostun varın unutma. Yenleşene basıp yiyin kuyar. Yakın dostun varın unutma. Alkışlar dostlar Klarapa'na. Elbette şuşunday matır sözler, şuşunday matır ışıklar. Olar yuqqağına icad edilmeyi. Tam elbette uğuşlar tilep kalayık, uzun ömür tilep kalayık sizge. İgilerine yalnız kütermestey, ağrılıklar girse durmuşta. Yenleşene basıp yiyin kuyar. Yakın dostun varın unutma. Yenleşene basıp yiyin kuyar. Yakın dostun varın unutma. Yakın dostun varın unutma. Yakın dostun varın unutma. Big zor rahmet. Klarapa big zor rahmet sizge icatınız için. Uzak yaşayınız, bizni suyundurup, yakınlarınızı suyundurup yeme. Biz sizni big hürmetle biz yaratabız. Rahmet, big zor rahmet. Ağa ömürler, ağa su kebek. Ütte yaşılığım, şikenler şigip. Sonla bulsa da faydasıydı. Ütten bulmayı kaytarıp indi. Yıkıla yıllarım, Darılıp kararın kızın yaprak. Kıyılsa da yazda kaban kuyularım. Yıkıla yıllarım, Darılıp kararın kızın yaprak. Kıyılsa da yazda kalan kuyularım. Bugün mindirle, ötken ğındırga. Sürülüsün turu, kildi kururga. Sağış kaplasa, ayaz gügümeni. Şatlık yılmayıp, açtı günelini. Yıkıla yıllarım, Darılıp kararın kızın yaprak. Kıyılsa da yazda kalan kuyularım. Yıkıla yıllarım, Darılıp kararın kızın yaprak. Kıyılsa da yazda kalan uyularım. Yıllar uçsa da eng muhimi dostlar, yürek yaş bulup kalsın, ko'ngil yaş bulup kalsın şolay bir. Rahmet Xudoyga, rahmet dunyoga, suygan yorimma, tuğanlarıma. Yaşaysak ile dostlar bulganda, yaşlık darmanı yanıp durganda. Yıkıla yıllarım, Darılıp kararın kızın yaprak. Kıyılsa da yazda kalan kuyularım. Yıkıla yıllarım, Darılıp kararın
yaprak duyulsa da yazda kalan uylarım, yazda kalan uylarım. Татарстанның атказанган артисті Булат Нигматуллин. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт балкышлар сезнең өчен. Бүген чыннан да истәлекләр, хатирәләр көне. Шулай бит, Клара апа. Хәтер дигәнең дә күпләрне искә төшерә, үткәннәрне барлый, киләчәккә дәшә. Үткәннәргә күз салып, бары тик матурлык кына күрәбез икән. Димәк, дөрес яшәлгән, дөрес эшләнелгән. Сезнең хәзер юбилярның үзенә бирер вакыт җитте. Тере легенданы тыңлау үзе бер дәрес, үзе бер җан рәхәте бит. Клара апа, сүз сезгә. И туганнар, и дусларым, и кариндәшләрем, рухи туганнарым. Сәвәләй то эшләп кояшка. Җәйләр килер диләр бит әле. Яшьсезләр инде яшелгән дә, яшьсез дә килә бит әле. Мин үз ролемдә, мин бик күп итеп сөйләдем бүген. Минем хәләл җибетем, ирем, хәрби кеше шул. Вәсият итеп әйтәм дисең барыгызга да. Кызларыгыз булса, ныкларыгыз кыз булып туса, бирмәгез хәрби кешегә кияүгә. Кирәкмәй, ул үлеп ярата команда итәргә. Без яратмыйбыз буйсынырга. Менә монда килгән кешеләр арасында ирек сөючеләр шактый күп. Ирек дигән әйберне алыр өчен яши белергә дә кирәк шул. Без татар хатыннары ир хакы, тәңре хакы дип яшәргә тиешбез. Менә шул ир хакы, тәңре хакы дип яшәмәсәм, мин мөгаен бүгенге кебек картаймас идем. Менә бит, утырсам тора алмыйм, торсам утыра алмыйм. Гамил абыйны исемә төшердем. Миңа кайчан сүз бирәсез инде дип утыра иде 82 яшендә. Мин яшәргә теләгән идем 80-гә тырышырмын дип. 85-гә дә толып китте бит, ишетәсең. Хатын-кыз өчен икеләтә озын гомер ул. Яшик әле туганнар. Яшик әле, бергә булыйк, бердәм булыйк. Шын ихластан әйтелгән теләкләр, шын ихластан әйтелгән бүләкләр, шын ихластан бирелгән бүләкләр. Алар берсе дә бушка килмәгән. Мин бит пенсияне дә кеше шикелле укытучы буларак ала алмадым. Бала белән больницада ятып калдым. Пенсияга чыгасы елны. Язучы буларак та чыккан китап өчен ала алмадым. Ул китап атала иде. Нәрсә дип? Ул китап атала иде Биләш кагы дип. Биләш кагын тәкъдим итеп караганнар. Лаек булмаган. Мин көттем әлеге дә баягы Тукай премиясын 14-нче елда. Ул бит әдәбият әгълы иде. 3 язучыга берилер дип хыялланып көткән идем. Бирмәделәр. Лаек кеше юк дигәннәр. Ник булмасын дигән Туфан Миңнуллин, яшь Туфан. Лаек кешеләр бар иде. Аннан соң мин инде менә бүген атап торып Ркаил әфәндегә шигырь язып куйдым. Әйбәт шигырь ул, начар түгел. Ул аны уңайсызланды. Үзем укысам яхшы булмас, халык алдында дип. Әйбәт була иде Ркаил әфәнде. Әйбәт шигырь ул. Ул шигырьне без мөгаен тыңларбыз шәй эчкәндә инде, шәй табынында. Ул шигырьне мин газетага бирер идем. Газетада безнең урын юк шигырьләр өчен. Рәхәт әфәнде шагыйрь иде дәме. Аны кил тәңгә җыймыйм. Ул бик матур итеп алып бара безнең Әлмәт һөнәре газетасы. Аның редактор булганның соңында чыгарган әйберләре
Ey Allah'a şükür varsa imanla. Yeşil geldi tuğanlar. İşli geldi. Biz bit işlep oşarka öğrengen bugün. İsen olduk. Barasa inizgi tileklerim. İsen soğuna görüşük. İkinci bilende ben sizi yürüp barıp kışaklap karşılarak bulup dirilip gelirim. Rahmet. Rahmet. Barasa da rahmet. Рәхмәт яусын сезгә, Клара апа. Без сезнең белән чын мәгънәсендә горурланабыз. Без сезне бик яратабыз. Әлбәттә, инде бу алкышлар тагын бер тапкыр сезнең өчен бәйрәмегез кичендә. Менә быелгы юбилейгыз, күркәм матур юбилейгыз Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына туры килде һәм без янәдән әйдәгез әле сәхнәбез түрендә Мири данс халык биюләре ансамблен каршы алыйк.
Хөрмәтле тамашачылар, килгән кунаклар, менә шушының белән инде безнең юбилей кичәбез ахырына якынлашты. Хөрмәтле Клара апа, сезне тагын бер кат чын күңелебездән юбилейгыз белән котлыйбыз. Ходай Тәгалә сезне исәнлек, саулыктан аермасын. Бәхетле булыгыз, озын гомерләр сезгә. Без сезне бик яратабыз һәм горурланабыз. Балкышлар тагын бер кат бүген сезне хөрмәткә. Бик зур рәхмәт, киләсе очрашуларга кадәр дуслар.